Bizne Allah hidayetke көндерген, көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Allah Subhanahu wa Ta'alaga hamd сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга көңілләребезнең түреннән чыккан салават шарифаларыбыз булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, фас'ау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыз, кытылуга ашыгыз дигән әмергә буйсынып, шушы күркәм мәчеткә, якты, чиста, nurlu мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мубарак булсын җомга көннәребез. Мубарак булсын үткән Корбан бәйрәмнәребез. Мубарак булсын шалынган корбаннарыбыз. Хаҗиларыбыз сау-саламат хәлендә үзләренең гыйбадәтләрен тамамлаганнан соң, сау-саламат хәлендә гөнаһлары ярлыкланган хәлдә үз ватаннарыбызга кайтуны Аллаһ Тәала насыйп әйләсә иде. Хаҗга бара алмаган кешеләргә Аллаһ Тәала шушы истебездәге фарыз булган, кеше җиткән кешеләргә фарыз булган хаҗ сәфәрләренә дә барырга Аллаһ Тәала ниятләнергә һәм дә шушы ниятләребезгә ирешергә Аллаһ Тәала насыйп әйләсә иде. Субханалла, күпме корбаннар шалынды. Гомерендә бер тапкыр да корбан шалмаган кешеләр дә башкаларга карап, ак көннәшү белән көннәшеп, туктале, мин дә булдырам бит бу эшне. Нигә мин эшләмим соң моны? Намазында укымыйм, уразасында тотмыйм. Менә бу корбан чалу бер нәрсә түгел бит миңа, дип корбаннар шалдылар. Аларга корбан чалма дип әйтеп булмый, ләкин менә шушы шалган корбаннарында шуны эшкә бүлеп, мискиннәргә, ятимнәргә, дусларына, танышларга, мохтаҗларга таратканнан соң күңелләрендә шушындый хисләр уянды. Хәтта 4нче көнгә дә инде корбан чалырга ярамый. Хәзрәт, менә мин өлгермәдем, менә чаласы идем бу елны. Нишләргә тиеш мин дип шалтыратучылар да булды. Субханаллаһ. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ва кул джаъал хакк ва захақал батил, иннал батила кана захуқа. Аллаһ Тәала Коръән Кәримендә әйтте, хаклык килде, ялган качты. Хаклык килде, менә ислам дине хак. Коръән хак. Аллаһ Тәала кушкан юлны тотуыбыз хак. Алхамдулиллаһ, ялган качты. Күпме бәндәләр нинди генә юлга кирип карамасалар да, нинди генә секталарга, нинди генә төрле әйберләргә кирип карамасалар да, аптырагач аннан соң, әйх, исламнан да, менә шушы диннән дә дөресрәк, чистарак әйбер юк икән дип, менә шушы үзләренең диннәренә кайталар, һәм дә шушы диндә тынычлыкны таба торган булалар. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, киләсе корбаннарны күрергә Аллаһ насыйп әйләсен. Субханаллаһ, менә бу корбаннарны күрдек. Әгәр дә уйлап карасак, күпме танышларыбыз, туганнарыбыз, дусларыбыз, аларның танышлары бу елга яшәмәделәр. Үлделәр, кем авырудан үлде, кем әҗәле белән үлде, кем ниндидер фаҗига белән үлделәр. Шуның өчен сәламәт вакытларыбызда, көчле вакытларыбызда Аллаһ Тәала шушы изгелекләребезне эшләргә насыйп әйләсен. Чөнки корбан чалу белән аның сөте дә, җыны да, майы да, ите дә, сияге дә Аллаһка ирешми. Аллаһ Тәала Коръән Кәримендә әйтә: "Лан яналуллаһу лухумуха ва ла димауха, валакин яналу тaqва минкум." Корбаннар шалу белән, аны күпме тарату белән, ашау-ичү белән Аллаһ Тәаләгә аңар ирешми бер нәрсәсе дә, каны да, майы да, җыны да ирешми, бәлки Аллаһ Тәаләгә нәрсә ирешә? Тaqва минкум. Сезнең күңелегездәге булган тaqвалыгыз, Аллаһка булган мөхәббәтегез. Рамазан айында да Аллаһ Тәала әйтә: "Ла'аллакум таттакун." Шушы ураза тоту белән сезнең биерләрегез, бавырларыгыз сәламәтләнер өчен түгел, бәлки шаятки сез тaqва булырсыз, Аллаһка якын булырсыз. Алхамдулиллаһ, менә шушы тaqвалыкның нәрсә икәнен беләсез. Я боюсь Всевышнего дип, я его уважаю, я люблю Бога дип кенә җыру түгел җәмәгать. Аллаһ Тәаләдән хакыйкый курку, истинная богобоязненность – это исполнение повелений Всевышнего. Аллаһ кушканны эшләү, Аллаһ дигән нәрсәләрдән тыелу, менә шушы була тaqвалык. Бер хадис укыйбыз да, бүген артык озак сөйләргә кушмадылар, диделәр. Үзем дә беләм нәрсә икәнен. Пәйгамбәрбез әйтте: "Яссиру ва ла тугассиру", җиңеләйтегез, авырайтмагыз. Намаз укыган вакытта да бик озын итеп укымагыз, сөйләгән вакытта да бик артык күп итеп сөйләмәгез. Бер хикмәт бу. Хикмәт, чөнки кайбер вакытны кешенең тыңлый торган вакыты 7-9 минут. Дальше уже не может слушать. Особенно если будет повторение.
Эх, ничек яхшы сөйләде дип әйтеп туктарга да, кайтып туганнарга сөйләргә. Эх, бик күп сөйләде, 45 минут сөйләде, 1 сәгать сөйләде дип, аннан соң бер-беребезгә нәфрәт булдыра кирәкме, җәмәгать? Пәйгамбәребезнең бер хадисен укыйм да шуның белән тәмамлыйм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Аль-бирру ла ябла, вад-данбу ла юнса, вад-дайяну ла ямут. И'мал ма ши'та, кама тадину тудан, ва бил-кейли аллази такилу туктал." Бу хадисне мин бик каты яратам. Бу хадисне кайганы барсагыз да аны вагаз итеп сөйләп була. Бу хадисне көн сайын тыңласагыз да, көн сайын сөйләсәгез дә, үзегезгә дә, тыңлаган кешеләргә дә әҗр савабы була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аль-бирру ла юбла." Изгелек бер кашанда югалмый. Изгелек бер кашанда югалмый. Исегездә булса, кичкенә вакытта әбиләребез, бабаларыбыз, улым изгелек эшлә, изгелек бер кашанда югалмый ул, бер кашанда онытылмый ул. Субханаллах. Пәйгамбәребезнең сүзләре икән бу. Изгелек бер кашанда югалмый. Благодеяния никогда не исчезнут, не состарятся. Искрми. Вадданбу ла юнса. Гынах бер кашанда онытылмый. Гынах эшләсәң, Аллах аны онытмый. Без инде бүген эшләдек тә, борчылдык, туктали, вроде бы неправильно сделал, обидел, ударил, там, оскорбил, украл или что-то, борчылабыз да, бер атнадан соң онытабыз, забываем. И нам кажется, что это забыто уже, все, успокаиваемся. Вадданбу ла юнса. Гынах бер кашанда онытылмый. ومن يفعل مثقال ذرة خيرا يره ومن يفعل مثقال ذرة شرا يره. الله تعالى Kur'an Kerim'de ayta, горчица ырлыгы, зерном горчицаны, горчица ырлыгы кадәр генә бер яхшылык эшләсәң, шуны кыямәт көндә күрерсең. Шуның кадәр кичкенә генә начарлык эшләсәң дә, кыямәт көндә шуны күрерсең. Кирамен катибина я'малуна ма таф'алун. Аллаһ Тәала Kur'an Kerim'de әйтә, ике ягыңызда ике фирештә бар. Кирәкме отдел кадровта, кирәкме контрольда, кирәкме ике фәрештәгез бар. Уң ягыңызда, сол ягыңызда, алар сезнең изгелекләрегезне һәм бузыклыкларыгызны язалар. Язып баралар. Ничек итеп безнең менә барган вакытта iPhone кая барды, кая кайтты? Ая нидер кирәк булса шунда язып куябыз памяткада, кая барырга кирәк. Нәкъ шулай ук Аллаһ Тәаланың фәрештәләр язып бара. Кайбер кеше, динсез кеше әйтә, неужели Всевышний может запомнить миллиарды людей на свете, сколько миллиардов живы, сколько придет, неужели он помнит все, неужели он все запишет, неужели когда-нибудь это воздастся? Я не верю в это. А инде менә шушы үзебезнең телефондан сөйләшеп утырган вакытта, кайдыр Америкада безнең сөйләшүебезне ишетсәләр, в это можно поверить-ме? Да, в это верим. А инде үзебезнең һәрбер адымыбыз өчен, һәрбер телефон сөйләшкән өчен, газны яндырган өчен, утны яндырган өчен акчасын түләргә кирәк, аңар ышанабызмы? Ышанабыз. Нәкъ шулай ук Аллаһ Тәала безнең һәрбер сөйләгән сүзебезне, һәрбер тоткан тиенебезне, сумыбызны тикшереп бара һәм кыямәт көнендә исраф булдымы, халал булдымы, харам булдымы, тиешле улга тотылдымы дип Аллаһ Тәала безгә шушы фәрештәләр китапларын гына ачалар. Менә синең эшләгән эшләрең, менә синең бузыклыкларың. Изгелекләребезне эшләп сөенәбез дә, каралы, үзем күптән онытылган изгелегемдә, давно вроде бы уже забыл вот это благодеяние, а менә монда ул бар икән диләр. Шуның өчен шундый сүз бар бит, изгелекне эшләдең икән, изгелекне эшләдең икән, сделал благое дело, забудь. Оныт син аны. Аллаһ Тәала аны онытмый. Бер бузыклык эшләдең икән, кемнедер рәнҗеттең икән, кемнеңдер хакын алдың икән, бер кашан да онытма, аны ризалатырга тырыш исән хәлеңдә. Үлгәч, кыямәткә калгач, ул синең хакыңны алырга мөмкин. Аль-бирру ла юбла, вадданбу ла юнса. Благодеяния не исчезнут, не состарятся, грех никогда не забудется. Вад-дайяну ла ямут. Дайян кем ул? Дайян Аллаһның сифаты. Ул онытылган сүз, элек бар иде, Абдуд-Дайян бар иде, Дайянов исемле фамилияләрдә бар. Аллаһның 99 сифатыннан берсе Дайян. Кем дигән сүз? Дайян высший судья.
Иң олы хөкем итүче зат Аллаһ Тәгалә. Ул бер кашан да үлмәс. Хак белән батилны айыра торган. Безнең кылган гамәлләребезгә ахырдан үзенең ныктасын, печатен куя торган Аллаһ Субхана ва Тәгалә бер кашан да үлмәс. Киләчәк җөмләне карыйк. Игъмал маши'та. Игъмал маши'та дигән сүз теләгәнеңне эшлә. Делай все, что хочешь. Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирде, хуррият бирде, свобода бирде. Делай, что хочешь. Теләгәнеңне эшлә, ләкин дәвамында кама тадину тудан, делай, что ты хочешь, но как поступишь ты, так и поступит с тобой. Нәрсә чәчсәң, шуны урырсың. Что посеешь, то и пожнешь. И тебе будет отмерено той же мерой, которой ты сам отмериваешь других. Нәрсә чәчсәң, шуны урырсың. Бәндәләрне нинди үлчәү белән үлчәгән булсаң, сине дә шушы үлчәү белән үлчәрләр. Субханаллах. Нинди җиңел сүзләр. Казалось бы, такие простые слова. А по жизни, если мы будем придерживаться вот этих постулатов, ул вакытны, субханаллах, Аллаһ Тәгалә күрә. Аллаһ Тәгалә изгелекне бер кашан да онытмый, гөнаһны бер кашан да онытмый, изгелек бер кашан да искерми. Изгелек благое дело дип әйтәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям изгелекнең иң олы дәрәҗәдәге изгелекне нәрсә диде? Иң олы дәрәҗәдәге изгелек ул ла илаха иллаллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ кәлимәсе. Иң түбән дәрәҗәдәге изгелек нәрсә? Иң түбән, самый низшее благое деяние, казалось бы, вот низшее, это иматутул аза ани тарик. Юлда бер әйбер ята икән, мусорма, таякма, трассага агачтан килеп төшкән бер ботак, җил вакытында юлда кич белән күрмиләр, кемдер шуңар бәрелүе мөмкин, яки бәрелмим дип онга алып китсә, каядыр башка җиргә аварияга эләгүе мөмкин. Син шунда туктадың да, аварийкаларны яндырдың да. И шунда бисмилла, Аллаһ ризалыгы өчен, кеше күрсен дип түгел, Аллаһ ризалыгы өчен шушы ботакны, шушы ташны, шушы машинадан төшеп калган буш ящикны, коробканы алдың да куйдың. Әгәр дә куймасаң, багажникка куй, каядыр башка җиргә куйырсың. Каядыр бер целлофан капчыкка җыелган мусор ята. Бөтен җирдә чип-чиста. Урманда барасың, асфальт матур, урман чип-чиста, ләкин бер целлофан пакетта кемдер ташлаган машинадан. Кемдер ташлаган машинадан кеше күрмәгәндә, син тукта да. Нинди генә синең Мерседесың булса да, нинди генә синең джипың булса да, тукта да, аварийкага куй да, и шушы мусорны алып куй багажникка. Алып куй да, аннан соң мусорда бер ташла. Бер кем дә күрмәде, ләкин Аллаһ Тәгалә күреп тора. Менә бу изгелек. Бәлки менә шушы бер 2 кило коробкадагы яки анда пакеттагы мусорны алып кую синең әллә нинди гөнаһларыңны ярлыкар. Бәлки шушы вакытта тигендә КамАЗ килгән булыр, сине туктатып калдыргандыр бәлки Аллаһ Тәгалә шуның өчен. Шуның өчен бер кашанда изгелек искермәс, гөнаһ онытылмас. Вад-даяну ла ямут, хак белән батилны айыручы Аллаһ Тәгалә бер кашанда үлмәс. Игъмал маши'та, делай что хочешь. Свобода. Менә свобода. Аллаһ Тәгалә безнең динебездә дә артыграк свобода юк, җәмәгать. Ул теге свобода түгел, ирләр белән, хатыннар белән ниндидер фахишәлек кылу. Это не свобода, это прелюбодеяние, это харам, это извращение. Табигатта, природада булмаган әйберләр. Ләкин Аллаһ безгә биргән свобода нәрсә? Аллаһ биргән свобода халал белән харамны айыру. Миграҗ вакытында, Пәйгамбәрбез миграҗда булган вакытта, шушы бер генә вакыйганы сөйләм. Пәйгамбәрбез каршында китерәләр вино и молоко. Пәйгамбәрбез нишли? Сайлы сөтне, фитра. Естественный, файдалы әйберне сайлы. Һәм шуңар ошаган әйберләр җәмәгать. Аллаһ Тәгалә кушканча халал юл белән, Аллаһ Тәгалә кушканча шушы Аллаһның кануннарына муафиq булып яши торган булсак, җир йөзендә бернинди судья да, бернинди прокурор да кирәк булмас иде. Чөнки самый высший судья ул да булса Аллаһ Тәгалә. Кичкенә вакытта автобусларда йөри идек. Автобуста кичкенә генә вывеска бар иде. Совесть лучший контролер. 6 тиенлек билетны алмасаң, карыйсың да, значит ты бессовестный. Сиңа кирәкми контролер.
Вроде бы син 5 станокка килдең, 6 тиен акча жәлләдең. Менә нәкъ шулай ук иман, аннан да артыграк контроль юк. Кая гына булсаң да, Аллаһ субхана ва тааля үзенең хадисендә, Пәйгамбәрбез хадисендә әйтә: "Ал-ихсану ан та'будаллаха кааннака тараху, фа ин лам якун тараху, фа иннаху ярак." Изгелек ул, благие деяния. Нәрсә ул? Изгелек ул. Намаз кылугына түгел, ураза тотугына түгел, кырбан чалугына түгел. Изгелек ул. Кая гына булсаң да, ни генә эшләсәң дә, Аллаһ Тәгалә мине күреп тора бит. Аллаһ Тәгалә видит меня. Всевышний всегда видит. Он сидит за мной, он контролирует меня дип, без бuna карагыз Хавага. Күреп тора Аллаһ Тәгалә. Хавага карамасаң да күреп тора Аллаһ Тәгалә. Изгелек ул. Кая гына булсаң да, ни генә эшләсәң дә, Аллаһ Тәгалә мине күреп тора дип әйтү, шушы була изгелек, син аны күрмәсәң дә. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһ субхана ва тааля һәрберебезгә дә шушы ишеткәннәребез белән гамәл кылырга насыйп әйләсен. Кайтыгыз да үзегезнең хатыннарыгызга, балаларыгызга сөйләгез. Менә бүген җомгада хәзрәт бер генә хадис, кыска гына хадис сөйләде. Изгелек бер кайчан да искермәс. Гынах бер кайчан да ынтылмас. Аллаһ бер кайчан да Всевышний, самый наивысший судья, Аллаһ Тааля бер кайчан да үлмәс. Бөтен нәрсә үлә. Фәрештәләр дә үлә, пәйгамбәрләр дә үлә, адам баласы да үлә, хайваннар да үлә. Кем генә кала? Газраил, жан алучы Газраил кала, Аллаһ Тааля кала. Шул вакытны Аллаһ Тааля әйтә: "Булды, Газраил, эшең бетте, инде син хәзер үз җаныңны үзең алды." Шул вакытны Газраил үз җанын ала башлый. Үз җанын ала башлый да кычкыра, бөтен галәмгә аның тавышы ишетелә һәм әйтә шул вакытны: "Әгәр дә белгән булсам, жанны бирү, жанны алу, шул хәтлек авыр булганын, мин мөэминнәрнең җанын йомшаклык белән генә тартып алган булыр идем. Если бы я знал, что отдавать эту жизнь, как говорится, отдавать концы было бы так трудно, я бы у мусульман с милостью или с облегчением взял бы душу", ди. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, иң беренче күңелдә булган ихтикат кирәк, Аллаһыга ышану кирәк. Шушы әйбер булса, калганнары барсы да була. Ва aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-ghaffara li wa lakum wa li sa'iril jama'ati al-muslimin al-hadirin ajma'in innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a.